Район мәдәният йорты үзешчәннәре бу көннәрдә репетициялар ясый. Халыкка тәкъдим ителәсе спектакль Мостай Кәримнең «Ой тотылган төндә» дип атала. Өч пәрдәлек трагедияны Мөслимнең халык театры сәхнәләштерә. Әлеге спектакльне 19 март көнне Тугаш авылы халкы тамаша кылды инде. Төп рольләрне башкарган Илфират Зәйниев, Фәнис Абдуллин, Рүзәл Минхаҗев, Рауль Тимкиннарның образга керүләрен без кызыксынып карап кайттык. Бу көннәрдә Мостай Кәримнең спектаклен куябыз, әзерләнәбез. Бу спектакльдә безнең клуб эшчеләре һәм читтәге оешмалардан катнашучылар бар. Спектакль элекке заман тарихын чагылдыра. Бик көчле спектакль. Без инде менә Мөслим халык театры белән «Ой тотылган төндә» спектаклен сәхнәләштереп өйрәнеп ятабыз. Безгә инде менә миңа Аксакал ролен бирделәр. Элеккеге заманның башкортча язылган әсәр, бик кызыклы һәм тарихлы. Мондай рольдә инде бик күптәннән уйнаган юк. Ничектер үземә дә кызык һәм коллективта шулай кызык. Тарихи драма бер генә кешене дә битараф калдыра алмый. Пьеса Башкортстанда 17нче гасырда бара. Пьесаның драма каршылыгының нигезен халык гореф-гадәтләрен кабул итмәү тәшкил итә. Автор әлеге пьеса аша тамашачыны гади кешелек кыйммәтләрен аңларга кирәклегенә төшендерә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.